Хайырлы ерте, эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Гүлназ Ибрахимова бүгінгі шығарылышта. 2021 елғы ауыл хуҗалыгы сонын алуның якынча нәтиҗәләре хәбәр ителде. Бу Россиядә узган беренче шундый исәпкә алу булды. Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгын бәйрәм итүнең беренче чарасына старт бирелде. Татарстанның чиста урманнары табигатны саклау акциясе бара. Республика урман хуҗалыгы нинди бурычларны хәл итә? Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов бер көнлек эш сәфәре белән Чечен Республикасына барды. Грозный халыкара аэропортында аны Чечня башлыгы Рамзан Кадыров каршы алды. Рөстәм Миңнеханов һәм Чечен Республикасы башлыгы Рамзан Кадыров сәүдә, икътисади, фәнни-техник һәм мәдәни хезмәттәшлек турында Татарстан Республикасы белән Чечен Республикасы арасында килешүне гамәлгә ашыру чаралары планына кул куйды. Очрашу кысаларында Рөстәм Миңнеханов Рамзан Кадыровка Татарстанның дәүләт бүләген ТССР төзелүнең 100 еллыгы медален тапшырды. Үз чиратында Чечен Республикасы башлыгы Рамзан Кадыров Рөстәм Миңнехановка Чечен Республикасының беренче президенты Әхмәт Хаҗи Кадыров истәлегенә медален тапшырды. Кукмара районында Татарстан Республикасы авылларында яшәүче халыкның хезмәт активлыгын арттыру буенча зональ семинар киңәшмә узды. Республиканың 11 районының муниципалитет һәм авыл җирлекләре башлыклары Кукмара тәҗрибәсе белән танышты. Семинарда катнашучылар агробизнесны үстерүгә грантлар һәм субсидиялар программаларын файдалану мөмкинлеге турында фикер алышты. Башта катнашучылар хуҗалыкларда булды. Хәзерге шартларда азык-төлек куркынычсызлыгы мәсьәләләре стратегик әһәмияткә ия. Республика элеккечә үк сөт саву буенча илдә алда бара, бәрәңге җитештерү буенча 2нче урында, терлек һәм кош ите җитештерү буенча 6нчы урында тора. Фәрит Мөхәммәтшин район һәм авыл җирлекләре башлыкларына, фермерларга һәм инвесторларга кече формаларга дәүләт ярдәме турында тагын бер кат искәртте. 2021 елга авыл хуҗалыгы сонын алуның якынча нәтиҗәләрен хәбәр иттеләр. Бу Россиядә узган беренче шундый исәпкә алу булды. Сыерларны бер вакытта сау гадәте арта калып бара. Бу фермада маллар робот саучы ана үзләре теләгән вакытта килә. Башта имчәкләрен юдыралар, массаж ясаталар, шуннан сау башлана. Вон там отделилась корова. Малларның туклануын башка робот күзәтә. Монда югары технологияле алым һәр сыердан елына 10,000 литр сөт саву мөмкинлеген бирә. Фермер хуҗалыгында 120 сыер исәпләнә. Узган ел аларның санын исәпкә алдылар. Нам именно зашли вот 2 человека. Безгә 2 кеше килеп, хуҗалыкта күпме сыер, үгез, бызау, каз, үрдәк булуын сораштылар. Барысын да теркәп киттеләр. Татарстанда барлыгы 600 авыл хуҗалыгы оешмасы, 2000 ярымнан артык фермер хуҗалыгы исәпкә алынган. Тәвәк кышлар асраучылар, чикләү үстерүчеләр дә бар. Ил буенча тармакта эшләрнең торышын белү мөһим. Кому что продавать, у кого что покупать. Беренчедән, кемгә нәрсә сатарга, кемнән нәрсә сатып алырга була. Без теге яки бу акчаларның нинди юнәлешкә тотарга кирәклеген аңлыйбыз. Бу төп аналитик продукт. Аның ярдәмендә идарә итү процесслары корыла. 2021 елда авыл хуҗалыгында исәпкә алу мөмкин кадәр төгәл булсын өчен исәпкә алучыларны электрон планшетлар, җирне санау өчен дроннар белән тәэмин иттеләр. Спутниклардан алынган мәгълүматларны да барладылар. Нәтиҗәсе шул. Соңгы 5 елда илдә авыл хуҗалыгында җирләрне куллану мәйданы кимегән, ә менә мөгезле эре терекләр саны арткан. Рәсми кагазьләрдә авыл хуҗалыгында эшләүче булып теркәлеп тә, чынлыкта эшләмәүчеләрне исәпләп чыгарганнар. Авыл хуҗалыгы җитештерүчеләре буларак игълан ителеп тә, асылда эшләмәгән фермерлар саны ачыкланды. Фермерлар саны кимеде. Шулай хуҗалыкларның аерым тармакка юнәлеш тотуы билгеләнде. Былтыр авыл хуҗалыгында узган исәпкә алуның якынча йомгаклары шундый. Соңгы мәгълүматлар ноябрьдә игълан ителә. Фарис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Рина Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Саба районыннан 75 кешедән торган гаилә республика шәҗәрә фестивалендә җиңүче булды. Нәтиҗәләр Камал театрында игълан ителде. Конкурста Казан һәм республика районнарыннан 6 гаилә катнашты. Татарстанның бой шәҗәрәләре гаиләләре белән Ләлә Зәйнуллин танышып кайтты.
Шәҗәрә гаилә көзгесе, үткәннәрне киләчәк белән тоташтыручы шәҗәрә агачын күрергә килүчеләрне ипитоз якты йөз белән каршы алдылар. Әлбәттә, бәйрәм өстәле халкыбызның традицион тәм-томнарына да бай. Гаилә тормышның нигезе. Минем уйлавым буенча, һәм беренче тәрбияне балалар гаиләдән алалар. Әтисеннән, әнисеннән, туган томашасыннан, күршеләреннән. Менә шулай иттереп, иң яхшы элек-электән килә торган гореф-гадәтләре дип әйтәбез бит инде. Традициялар, ул бит инде каяндыр күктән очып килми. Менә шулай тәрбияләгән, тарихтан тарихка, елдан елга, буыннан буынга сакланып калгач, димәк, бу җәмгыять гаиләдән башланып, менә республикага тарала, бөтен Россиягә тарала. Һәр гаиләнең үз тарихы. Жюрины аеруча Саба районыннан 75 кешелек Ахунҗановлар гаиләсе хайран калдырды. Шулай ук Буа районыннан Нагыймуллин Латыповлар гаиләсенең шәҗәрәсе исемлегендә 29 буын теркәлгән. Тарихта без излебез фестиваленең максаты гаилә элемтәләрен, буыннар бәйләнешен ныгытуга, нәсел тамырларына һәм туган як тарихына кызыксыну уяту. Үзләренең нәсел шәҗәрәләрен сәхнәдә 6 гаилә тәкъдим итте. Аларның презентациялар арасында Салават Фәтхетдинов, Илмира Калимуллина һәм Сәйдә Мөхәммәтҗанова чыгыш ясады. Тарихта без излебез нәсел шәҗәрәсе фестивале җиңүчеләренә дипломнар һәм акчалата бүләкләр тапшырылды. Ләлә Зайнуллина, Диана Дасаева. Татарстан яңалыклары. Идел буе Болгар дәүләтендә ислам дине кабул ителүнең 1100 еллыгын бәйрәм итүнең беренчесе чарасына старт бирелде. Казанда халыкара изге Коръән уку конкурсы башланды. Коръән уку конкурсының төп оештыручылары Татарстан Республикасы Хөкүмәте һәм Ислам хезмәттәшлеге оешмасының яшьләр форумы. Безнең максатыбыз ул әлбәттә яшьләргә үз-үзләрен табу, сәләтләрен ачу мөмкинлекләрен булдыру. Аның өчен төрле юнәлешләрдә эш алып барыла. Безнең Татарстан Республикасы президенты ярдәме белән әйтик менә шул юнәлештә без бик тыгыз элемтәдә безнең фикердәшләр белән, коллегалар белән, духовное управление мусульман Камил хәзрәт белән һәм менә бергә менә шушы зур ярышта катнашырга булдык үткән елны һәм Казанга ислам илләренең яшьләренең баш каласы исеменә лайык булдык. Шуңа күрә менә күп кенә чаралар үтә быел. Конкурс бөтен дөньядан Коръән укучыларны берләштерде. 25 илдән 50дән артык катнашучы яттан илаһи сүзләрне әйтү осталыгында көч сынаша. Коръән укучыларга бәя бирүчеләр рәисе, Берләшкән Гарәп Әмирлекләре дәүләт башлыгының Коръән буенча комитет җитәкчесе Шәйх Мәэмүн. Шулай ук жюри әгъзалары арасында Татарстан Республикасы мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин да бар. Беренче чиратта бу бәйге Коръән ярышы дип әйтәбез. 1100 еллыгына багышланган шул кысаларында уза. Аннан соң мәгълүм булганча быел безнең баш калабыз ОИС тарафыннан яшьләр баш каласы дип билгеләнде. Шуның өчен дә уздырыла. Һәм әлбәттә Рәсәй тарихында бу беренче тапкыр уза. Иншалла Аллах барыбыздан да, кунакларыбыздан да разый булсын. Чөнки бу безнең өчен бу зур шара һәм безнең бәйрәмнәребез бу шара белән ачыла дип әйтеп була. Бәйге нәтиҗәләре буенча ир-атлар арасыннан 3 һәм хатын-кызлардан 3 иң яхшы Коръән укучы сайлап алына. Бәйрәм тантанасы Россия Ислам дөньясы Казан саммит 2022 13-нче халыкара икътисади саммит кысаларында уза. Мөршидә Җихан, Диана Дасаева, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Бүген халыкара музейлар көне. Әлеге бәйрәм 1977 елда халыкара музейлар советы утырышында расланган булган. Зур һәм кичкенә музейлар бәйрәмне ачык ишекләр көне, экскурсияләр, күргәзмәләр оештырып тантаналы рәвештә уздыра. Казан Кремле экспозициясенә керүдә бүген бушлай. Шул исәптән әлеге акциядә Табигать тарихы музее Эрмитаж үзәге дә катнаша. Анда бер юлы чечен мәдәнияте, фламанд сәнгате күргәзмәсе эшли. Татар халкының һәм республиканың дәүләтчелеге музеенда
Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган күргәзмә ачылды. Хәзерге заман сәнгате галереясенә дә керү бушлай. Башка темаларга күчәбез. Быел Донбасстан 12 укучы Татарстанда бердәм һәм гомуми дәүләт имтиханнарын тапшыра. Бу хакта министрлар кабинетында узган брифингта Мәгариф һәм фән министры хәбәр итте. Илсур Хадиуллин билгеләп үткәнчә, балаларга ярдәм итәргә, имтиханнарны тапшыру өчен уңайлы шартлар тудырырга кирәк. Республикада рус теле, математика, физика, химия һәм җәмгыять белеме фәннәреннән 9 укучы 100 балл җыйган. Бу күрсәткечләр беренче чиратта Татарстанда бердәм дәүләт имтиханнарын вакытыннан алдан тапшыруга кагыла. Икенчесе Луганские, Донецкие республикаларынан килгән балаларга без шартлар тудырдык. Алар безнең 11 классларда 12 бала, 9 сыйныфларда 7 бала. Ничек менә шу арадаш дип әйтик мисаң инде промежуточная аттестация менә шушының буенча без алар имтиханга кертеп бердәм дәүләт имтиханын бирергә алар әзер. Каһарманнарга дәүләт бүләкләре. Росгвардиянең Татарстандагы идарәсендә Украинадагы махсус хәрби операциядә батырлык күрсәткән хәрби хезмәткәрләрне бүләкләделәр. Росгвардиячеләр тыныч халыкның иминлеге сагында уяу тора, куркынычсыз чыгу юлларын тәэмин итә. Бу медальләр өчен батырлыкка мәдхия, зур хөрмәт билгесе. Украинадагы махсус хәрби операциядә актив катнашучылар дәүләт бүләкләрен алды. Солдатларның, офицерларның сугышчан осталыгы куелган бурычларны үтәргә мөмкинлек бирә. Тантананы Росгвардиянең Идел буе округы командующие генерал-полковник Александр Порядин үткәрде. Бер-берсенә терәк булып, хәрби батырлыкларны төрле милләт вәкилләре күрсәтә. Бу Росгвардиячеләрнең сыналган бердәмлеге турында сөйли. Владимир Путин указы белән 2нче дәрәҗә ватан алдындагы казанышлары өчен ордены медальләре, Суворов һәм Жуков медальләре белән 30 хәрби бүләкләнде. Слова глубочайшего уважения. Сезгә, яраткан күп милләтле ватаныбызны саклаучыларга тирән хөрмәт һәм рәхмәт сүзләремне җиткерәм. Украинада махсус хәрби операция барышында Росгвардиячеләр тыныч халыкның иминлеге сагында уяу тора. Эвакуацияләнүчеләргә куркынычсыз чыгу юлларын тәэмин итәләр. Инфраструктураның стратегик объектларын, шул исәптән атом электростанцияләрендә саклыйлар. Фанис Мөхәммәтов, Вадим Струминский, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары. Казанлыларга җәмәгать транспорты хәрәкәте схемасын үзгәртү буенча үз фикерләрен кертергә тәкъдим итәләр. Шәһәр халкының тәкъдимнәре автобус, троллейбус, трамвай һәм юл транспорт боҗралары бәйләнешен яңа маршрут шелтәрен әзерләгәндә исәпкә алына. Халыкның тәкъдимнәрен транспорт комитеты 1 августка кадәр Казан мэриясе сайтында кабул итә. Казан метрополитены метрода йөргән өчен QR-код буенча түләүне кертте. Моның өчен телефон камерасын кодлы махсус стикерга күрсәтергә кирәк. Ул Казан транспорт кушымтасы битен ача. Бу хезмәттән метро, трамвай һәм троллейбус пассажирлары файдалана ала. Көн саен мондый түләү формасыннан 26 меңнән артык кеше файдалана. Якын арада метрода турыдан-туры Казан транспорты кушымтасы аша йөрү мөмкинлеге әзерләнә. Башкалабыз парклары яшеллеккә күмелде. Җәйге чорда табигать кочагында күп төрле мавыктыргыч чаралар оештыру күздә тотыла. Казанның кайсы паркларында инде җанлылык сизелә, кайда ничек ял итәләр. Хәбәрчебез кызыксынды. Каких мероприятий, на ваш взгляд, не хватает нашему городу? Детских мероприятий. Еще танцев побольше на открытом воздухе, опен-эйров всяких, пусть будет бачата, сальса. Шәһәр халкы һәм кунаклар җәйне көтә. Республика башкаласы мэриясе сайтында чаралар исемлеге барлыкка килде. Аларның күбесе шәһәр үзәгендә уза. Кабан күлендә сапбортта йөрергә, йога белән шөгыльләнергә була. Ә кичләрен диджей музыкасы ярдәмендә кичке шәфәк белән ләззәтләнергә мөмкин. Ширик күл паркында психологлар да эшли. Алар һәркемгә бик теләп булыша. Паркларда көндүзләрендә ял күңел ачу программалары оештырыла. Пляжда уйнарга, үзең ашамлыклар әзерләргә мөмкин. Дөрес мәйданчыкны арендлау түләүле. Шунда ук кешеләр үзләреннән артып калган әйберләрен дә алмаша ала. Күп кенә экологик акциялар, концертлар, кичәләр, һәркем җәй айларын күңелле, ямьле итеп үткәрсен өчен төрле чаралар оештырыла. Ләлә Зайнуллина, Булат Шакиев, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары.
Татарстан орманнарында қора йыланнар активлашқан. Бұл хақта Республика биоресурслар комитетіннан хабар иттілер. Республикада яшәүчеләрне орманнарда, туғай бұлыннарда йөргәндә сақ булырга өндиләр. Агулы йыланнарны койсы районнарда очратырга мөмкин, йылан чагу сәламәтлеккә ни дәрәҗәдә куркыныч, хәбәрчебез ачыклады. Қора йыланнар күренә башлаган инде. Бу видео язма Ян тау чаңгысы комплексы территориясендә төшерелгән. Йыланнар Казан янындагы урманнарда да очрый. Кара йыланнар кышкы йокыдан уянган. Әлегә алар бик сүлпән. Температура окружающей среды, тем более вялые змеи. Йыланнар җылыда активлаша. Юлда барганда каршыгызга кара йылан очраса, шикләтеп үтегез. Өстенә басмасаң, ул үзе һөҗүм итми, чакмый. Кара йыланнарны сулуклар янында очратып булмый. Елгаларда, күлләрдә еш кына аларны кара төстәге тузбаш йыланнар белән бутыйлар. Алар да чыгарга мөмкин, агулары юк. Әгәр агулы йыланнарны очратсагыз, өстенә басудан сак булыгыз. Мондый очрашу йыланнарга да стресс. Теләсә кайсы йыланны шитләтеп узу яхшырак. Кызыл китапка керүче йыланнар да бар. Аларда стресс булып, йомырка салмаска мөмкиннәр. Йылан чакса, кабаланмагыз. Вакытында чара күрелсә, агу тәнгә таралып, зур зыян китерә алмый. Обязательно при себе нужно. Йылан чагу хроник авырулары булган кешеләргә, балаларга аеруча зарарлы. Кырда яки урманда йылан чакса, ашыгыч ярдәм килеп җиткәнче аллергияга каршы препарат кабул итәргә, 1 литр ярым чамасы су эчәргә кирәк. Казан тирәләрендә кара йыланнар сирәк очрый. Алар Яшел Үзән, Биектау, Югарыслан һәм Питрәш районнарында, республиканың көнчыгышында, Чаллыдан һәм Алабугадан ерак түгел, шулай ук Әлки районы урмандарында күп. Фанис Мөхәммәтов, Александр Шмагин, Ира Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Быел Татарстан урман саклау хезмәткәрләре 200-дән артык янгын чыгыш аткыларын кисәткән. Нигездә кыр үстендәге үләннәр янды, урман янгыннары теркәлмәде. Алга таба да янгыннар чыкмас өчен хезмәт көчле эш режимына күчерелде. Урманнарның һәр сантиметры контрольдә тотыла. Эссе һава торышы башлану белән белгечләр тикшерү эшләренә керешә. Менә хәзердә басуда коры үлән януы ачыкланган. Берәүләр 1 тонна литрлы резервуарларны тутырган арада, икенчеләр җиң сызганып янгын сүндерә. Аңлагансыздыр, бу хәзерлек өйрәнү чаралары гына. Наземное патрулирование. Бездә 4 патрульлек бар. Җир өстендә транспорт чаралары белән, шулай ук җәяү 239 маршрут расланган һәм авиапатрульдә. Татарстанда табигый байлыклар һәм мөһим социаль-икътисади әһәмияткә ия объектлар космик мониторинг системасы аша да тикшерелә. Мөршидә Җиһан, Айнур Валиәхмәтов, Ринат Сахипгәрәев, Татарстан яңалыклары. Татарстанның чиста урманнары республика табигатны саклау акциясе дәвам итә. Беренче этабы июньнең 18-нә кадәр. Экологик чара Татарстан Урман хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан 2010 елдан бирле үткәрелә. Казан янындагы урманнарны чистарту акциясенә Татарстан Республикасының Урман хуҗалыгы министры Рауил Кузюров та кушылды. Фурсаттан файдаланып, экологик чара барышында министрга берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Урманнарны саклау федераль проекты кысаларындагы Татарстанда урманнарны саклау төбәк проектын гамәлгә ашыруда быел үзгәрешләр бармы? 2 этап буенча уздырабыз без безнең лесокультура сезон башлангач. Бу апрель 12 апрельдән 12 июньгә кадәр. Бу безнең яз этапы дип санала. Икенче этап көзге этап 12 сентябрь без планлаштырабыз 12 ноябрьгә кадәр. Иң безнең мөһим, безнең өчен менә шул безнең акциялар чиста урман дип акциялар батала инде безнең хөрмәтле безнең кешеләребезне, республикада тора торган кешеләребезне, килгән кешеләребезне дә, кунакларыбызны да безнең шуннан да бик кирәк тә безнең яшь буыннар өчен менә күрсәтәбез урманда нинди безнең әле зур проблемалар бар. Акцияда министрлык карамагындагы учрежденияләр, республика оешмалары, предприятие белгечләре, экологик берләшмәләр вәкилләре катнаша, яшь буында активмы? Безнең менә яшьләргә дә без мәктәп классларында районнарыбызда инде школьный лесничество талабы безнең, аларга да ел буе менә шул әйберләрне сөйләп, күрсәтеп, монда инде менә именно табигатька алып чыгып, кешеләрне аларны монда каршы алып, менә бүген безопасность яктан да, техника безопасности аңлатып, ничек кеше үзен урманда эшкә башлатырбыз инде бу эшләрне, эшкә күрсәтәбез аларны, ничек кеше монда эшләргә тиеш, барсында киләгән безнең.
Урман ул туйындыручыбыз гына түгел, сауыктыручыбыз да. Кызганыч үзе дә безнең игътибарыбызга мохтаҗ. Уңай якка үзгәреш бармы? Урман үзенең нии белән, обитание средасы белән, үзенең фаунасы белән, үзенең җиткерә монда мусорлы җитәчәк. Чөнки менә күреп торабыз да, инде кырган агачларыбыз да күп бара. Ул бит инде кешенең кебек тормышында ул аурулар да булачак. Без ул аурулар янында да барабыз, шилкапряд белән дә менә сугышабыз, андый караетлар да бар. Вакыт-вакыт ачаклар булып, без аларны фиксировать итеп, опрыскивать итәбез. Безнең препаратлар соответствующийлар бар. Бүген инде менә Матюшинский лесничество, Матюшинский участковый лесничествомда басып торабыз, пригородный лесничество атала. Монда күбрәк нарат агачлары да үсә, смешанный да кайын белән агачлары. Монда инде кырган агачларын җыштырабыз бүген. Янгын булдырмас өчен нинди максатчан чаралар эшләнә? Янгын чыкмас өчен без әйтергә кирәк, круглосуточный эшләр алып барабыз. Ел буенда читай. Без ул профилактикага бик каты эшлибез хәзер. Ел башыннан башлыйбыз, январь-февральдан һәрбер районда, актив районы белән очрашулар, главалар белән бергә очрашулар. Авыл җирлегендә һәрберебезнең лесничийлар докладлар белән чыга. Нәрсә ярамый, менә нинди әйберләр эшләргә ярамый. Бүгенге көнне әле безнең республикабызда профессиональ телендә әйткәнчә действует особо противопожарный режим. Без погодага карамыйбыз. Кимдер уйларга может яңгырлар булай да ява дип, алай гына түгел. Менә яңгырын бетүен 1-2 көн бик иссе көнгә анарга җитә бер 5-6 сагать. Бик яхшы кибә, җәйге яңгырлар алар бик яхшы кибә. Шуның өчен ул риск бик зур. Шундан да инде без менә бүгенге көндә кадәр бернинди учак яндырырга ярамый, бернинди шашлык пешерергә ярамый. Менә аларга инде рекомендациялар биреп, үгездә генә оборудованный урыннарда ярый дип. Урманда бернинди учак яндырырга ярамый. И без бик күп эшләр барабыз. Бергә менә авыл хуҗалыгы министрлыгы белән, чөнки бик күп әйберләр сельхозпал дип атала инде профессиональ телендә. Ул әйберләрдән чыга, кем менә несанкционированный яндыра, чирәмнәрен, ниләрен, ул бит тотылмаган вакытында сүндермәгән җил тиз бара да икертә урманга. И андан Аллага шөкер менә безнең опыт бар инде ул яктан да. Без сез әлбәттә инде узган елны менә күргәнсездер инде, бик каты узды ул янган вакытындан, бик зыяннар булды, пожарларыбыз да булды. Но вакытында сүндерелде ул. Аллага шөкер безнең бүгенге көндә 436 безнең специалистыбыз круглосуточный дежурда, 363 техника бөтен көчле техникалар, спецтехника, ул пожарный машиналар, тракторлар соответствующийлар. Кирәксә безнең утвержденный сводный план пожарного тушения бар республиканский, ул безнең президентыбыз белән утверждация ителә. МЧС ресурслары кертелгән, район предприятиелар кертелгән. 3,5 кеше мобилизациягә килгән безнең. Рауль әфәнде, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сез Татарстан Республикасының Урман хуҗалыгы министры Рауль Кузеров белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, сау-сәламәт булыгыз.